Яшьләрнең хукуклары хәзер закон ягыннан рәсми рәвештә якланачак. Россия президенты Владимир Путин яшьләр сәясәте канунын имзалады. Нәрсәләр үзгәрер? Татарстан мисалы ил өчен үрнәк булдымы? Эфирда таянуның тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне күбегез белә, таныштырып үтик. Килешмәсәгез кызылга басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак безнең нейтралитет билгесе. Шунда да Марат Мансуров әлеге закон турында инде күптән сөйләшәләр иде. Сез аның авторларының берсе дип беләм. Һәм инде ул 90-нчы елларда ук формалаша башлаган, ялгышмасам. Менә төп асылы турында әйтеп китсәгез иде әлеге законның. Шуннан да ул 90-нчы еллардан бирле ул законны Дәүләт Думасына кертеп бардылар, әмма ләкин төрле сәбәплечә ул закон кабул ителмәде. Менә бу 11-нче редакция инде ул законнан. Хәтта бер тапкыр Госдумадан, Совет Федерациядан узып, президентка яткач өстәленә ул вакытны Борис Ельцин иде 99 елны олаңар вето куйды. Аннары Госдума яңадан тавыш биреп, ул законны кабул итеп, инде президент мәҗбүр иде аны кабул итәргә, но Борис Николаевич китте үзенең президент эшеннән һәм шулай калды ул. Бер яктан яшьләрнең проблемалары бик күп. Яшьләр безнең теге социаль яктан иң күпле группаларның берсе илдә, һәм аларның проблемаларын чишәргә кирәк. Икенче яктан менә закон кабул ителмидер, хөкүмәт, Россия хөкүмәте бу закон бик кыйммәтле була. Яшьләрне менә ул проблемаларын чишер өчен чыгымнар күп кирәк. Без аны башкара алмыйбыз дип, шуңар күрә ул закон кабул ителмидер. Хәтта безнең менә декабрьгә кадәр Россиядә яшь кеше кем ул икәне дә билгеле түгел. Менә шунда кызыклы сорау, аңлатып китсәгез иде. Менә хәзер түгел аңлатма бар. Яшьләрне ничә яшьтән, ничә яшькә кадәр билгеләр? Яшьләр хәзер Россиядә 14 яшьтән 35 яшькә кадәр кеше яшь дип санала. Безнең республикада моңарчы республика законы буенча 30 яшькә кадәр. Күп регионнарда шундый законнар бар. 70 регионнан артык төбәктә законнар бар. Димәк, ул кирәкле закон иде. Күптәннән менә хәзер сөенечкә каршы бу закон кабул ителде. Юнәлешләр турында Марат Мансуров сөйләшербез әле алга таба. Индирәк Индус Ризаковичка сүзне бирик. Индус әфәнде, шуннан да төрле мөнәсәбәт бар иде. Мәсәлән, шул 90-нчы елларда яшьләргә карата хәзер менә рәсми рәвештә аларның күпмедер дәрәҗә хукуклары якланачак. Менә сез бит инде тарихны да тирәнтен өйрәнгән кеше буларак һәм элеккеге хәлләрне белүче буларак, менә моннан мәсәлән 50 ел элек, моннан 30 ел элек һәм хәзер яшьләргә карата дәүләт тарафыннан, җәмгыять тарафыннан мөнәсәбәт үзгәрдеме? Дәүләт һәр вакыт ул әлбәттә кайгырту эше белән шөгыльләнергә тиеш. Кайгырту төрле яшьләр генә түгел, олылар да, гомумән җәмгыять турында кайгыртып яшәү ул дәүләтнең төп бурычы. Кайсысы иң әһәмиятле? Олылар белән эшләүме, әллә яшьләр белән, үсеп килүчеләр белән? Әлбәттә, үсеп килүче яшь буын белән эшләү һәр вакыт беренче урында. Чөнки буын артыннан буын килә, һәм инде әлбәттә, әгәр дә үткән буыннарның тәҗрибәсе ниндидер рәвештә яңа буыннарга күчмәсә, ул уңышсызлыкка китерә. Шуның өчен әлбәттә менә бу буыннарның дәвамчылыгын тәэмин итү дәүләтнең иң зур бурычларының берсе. Ул Совет чорында да шулай булган. Совет чорында бигрәк тә бәлки, чөнки анда бит балалар бакчасыннан башлап, пионерлар анда, комсомол, ул бит менә адәм баласы дөньяга килгәннән бирле аны зур мәйданга чыгуга кадәр озатып бара дәүләт. Шул вакыт шулай була. Менә бүгенге көнне без әйтә алабызмы? Менә шушы рәвештә эш бара дип. Әллә башкачамы? Менә шуның өчен әлбәттә бүгенге яшьләр белән эшләгән вакытта иң беренче максат ул безнең аларны, менә без татарлар өчен милләтебезне саклау, аларның татар булып калуы. Аларның телебезне яхшы рәвештә үзләштерүе. Аларның үзебезнең республика турында кайгыртучанны күрсәтүе. Менә шушылар беренче урында яшьләргә сеңә барырга тиеш. Яшьләргә урын бирәләрме? Менә сез әйткән талантлы, үз милләтләре өчен кайгырткан яшьләргә бүген ишекләр ачыкмы бөтен җирдә? Киртәләр тумыймы? Элек ачыграк иде, бүген ябыграк.
Ни өчен менә? Бәлки закон әлеге ситуацияны үзгәртергә ярдәм итәр. Чөнки бүгенге көнне безнең мәктәп укыту системасы башкачарак. Мин аны бик яхшы дип әйтмәс идем. Анда бик күп җитешсезлекләр бар. Мин үзем беләм бу нәрсәләрне яхшы беләм. Элек ничек булганын, бүген ничек икәнлеген беләм. Шунлыктан әлбәттә безнең беренче бурычларыбызның берсе ул укыту. Укыту. Аларны чын мәгънәсендә белемле рәвештә дөнья мәйданына чыгару. Бит дөнья үзгәрә. Дөнья менә бөтенләй башка хәзер. Башка дөнья булгач, инде әлбәттә яңа шартлар туган, яңа кешеләр дә яңа, балалар да яңа. Һәм яшьләр дә яңа бу чакта. Һәм яшьләрнең үзләренә дә инде Сафан сез бирик әле. Айдар, менә законның уңай якларын нидән күрәсең? Син бит барыбер яшьләр белән эшлисең, аралашасың, аларның нәрсә белән яшәгәннәрен беләсең. Бүген менә нәрсәләр үзгәрәчәк дип саныйсың син? Һәм бәлки үзгәргәндер дә инде кабул ителгәннән соң. Менә мисал, безнең эшләүче яшьләр өчен инде бу закон бик кирәкле дип уйлыйм. Чөнки менә хәзерге вакытта безнең оешмаларда, Татарстан оешмаларында эшләүче яшьләр дип төрле яшьтәге яшьләр по-разному саналыйлар инде. Хәзерге вакытта менә Татнефть 33 яшь, Татэнерго, КАМАЗ 35 яшь, 30 яшьлекләрдән бар. Шушы закон инде ул бер калыпка салырга ярдәм итә. Бер единый подход була инде, 30 яшьлек. Һәм нәрсә бирә ул безгә барысы да. Беренчедән инде безнең Татарстанга да, безнең законнарга, безнең программаларга инде үзгәрешләр китерәчәк. Шуңа күрә күбрәк эшләүче яшьләр безнең программаларда катнаша алалар. Мәсәлән, иң мөһиме инде ул эшләүче яшьләрнең яшәү условияларын яхшырту. Икенчедән инде шушы федераль закон ул бит основа. Шуңа инде күпме программалардан кул куячаклар, һәм сезнең юнәлеш буенча эшләүче яшьләр турында аерым сөйләшербез, икенче бүлектә моңа игътибар бирәбез. Айгөл, менә Татарстанда мөнәсәбәт барыбер үзгә. Бездә шул ук әгәр дә без алсак, аерылды спорт министрлыгыннан яшьләр министрлыгы. Шул мисал буенча бара һәм бу беренче адым. Гомумән күп кенә өлкәләрдә Татарстанны үрнәк итеп куялар. Менә сез чагыштырасыздыр, башка регионнар белән, бәлки чит илләр белән дә чагыштырасыздыр. Бездә яшьләргә карата мөнәсәбәт һәм аларны ничектер шулай ук системага салу, әлеге эшчәнлекне ничек? Һәм башка регионнарда, башка оешмаларда. Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Татарстанга килгәндә, әлбәттә, безнең Рәсәйдә күпчелек очракта аерым яшьләр министрлыклары яисә аерым шундый дәүләт органнары юк. Татарстанда ул бар, һәм гомумән Татарстанда һәрвакыт яшьләргә карата игътибар бик көчле. Менә үзем балачактан булып бүгенге көнгә кадәр булган күзаллавым буенча. Һәм әлбәттә, бу бик тә позитив практика, һәм менә бүгенге көндә шушы закон кабул ителгәннән бирле безнең бит яшьләр инфраструктурасы да бик көчле. Әйтик, дәүләт органнарының яшьләр буенча эш оешмалары, әйтик, мин теге җәмгыять оешмаларына кагылмыйм хәзерге вакытта, менә шушы юнәлештә эшләүче дәүләт органнарына әйтәм. Һәм инде закон кабул ителгәч, әлбәттә, программада аерым бер тулаем системалы программа булачак яшьләрнең мәнфәгатьләрен кайгыртучы. Әлбәттә, шушы инфраструктураны үстерергә ярдәм итүче программалар кабул ителәчәк. Минемчә, әйтик, бүгенге көндә балаларның ял итүен һәм сауыктыру буенча инфраструктурасын үстерү буенча бүгенге көндә Рәсәйдә аерым бер системалы программа юк. Татарстанда узган елны кабул ителде һәм уңышлы гына дәвам итә, чөнки бүгенге көндә инфраструктура елда кими бара, ул совет чорыннан калган инфраструктура. Һәм инде менә бу законда шушы зур программаларга этәргеч булырдыр дип саныйм. Шуннан да һәм яшьләрне бит әле контрольдә тотарга кирәк. Монда, мәсәлән, аларның нәрсә белән кызыксынуларын белергә. Илнар, менә ничек уйлыйсың, тапшыруга кадәр да сөйләшкән идек. Шуннан да яшьләр бүген нәрсәне үрнәк итеп ала. Хәзер бит инде күбрәк социаль челтәрләрдә утыралар. Андагы фикер иң дөресе, безгә мәсәлән шул әти-әни сүзе дә әлләни кагылмый, яшьтәшләрне дә бәлки күпмедер дәрәҗәдә тыңламыйлардыр. Социаль челтәрдә менә минем бар кумирлар мәсәлән, һәм мин шулар әйткән юнәлеш буенча барам дигән кебек. Үзаң турында күп сөйләшәбез. Менә бу очракта яшьләрнең хәзерге үзаңын кем формалаштыра? Беренчедән, социаль челтәрләрне мин ул хәтле теге рольләрен шул хәтле зур дип күрсәтмәсем, чөнки ул социаль челтәр ул безнең тормышның ниндер, ничек дип әйтәм, көзгесе. Монда шуңа социаль челтәрләрне аерым гына
карау дөрес булмас. Анда кара кирәк. Менә безнең нинди тормыш социаль челтәрдә шундый кыяфәттә инде. Тормышыбыз яхшы булса, социаль челтәрдә дә яхшы әйберләрне күрәбез, тормышыбыз начарлыкка барса, анда да шундый әйбер күрәбез. Каршы киләләр. Хәзер фикереңне дәвам итерсең, Илнар. Хәзер сорыйга әле, ни өчен каршы килде икән Айгөл? Килешәме икән моның белән? Бу әлбәттә килешмим. Бүгенге көндә яшьләр күбесенчә алар менә шушы социаль челтәрләрдә бүтән фикерләрен җиткерәләр. Һәм анда ул аларга трибуна буларак. Һәм урамга чыгулар да нәкъ менә социаль челтәрләрдә чакырда башлады. Мин бит аның белән каршы килмәйм. Мин әйтәм, ул безнең тормышның көзгесе димен. Тормыш нинди социаль челтәрдә шундый. Шуңа күрә социаль челтәргә генә монда аерым игътибар итү минемчә бик дөрес булмас. Кем формалаштыра? Нәрсәгә анда нигезләнәләр? иң мөһиме социаль челтәрләрдә әлбәттә яшьләргә карата менә ничек дип әйтәм, узаңнарын үзгәртеп була. Анысы дөрес. Анда аерым сәясәт алып барсаң, ни әйтсәң, но социаль челтәрләрнең бит шундый бер кызык ягы бар. Анда ниндидер теге агрессив яктан бер юллы сәясәт алып барса, аны яшьләр бик тиз сизә. Һәм яшьләрнең шундый иштәлеген аңлаган кеше аңлыйдыр, ул яшь чакта без гел гаделсезлекне каршы торабыз. Менә без күрәбез икән әйбит, менә агрессив яктан безгә ниндидер бер идеяны башка гел кертергә тырышалар икән әйбит. Без аны гел каршы торабыз. Шуңа күрә яшьләрнең социаль яктан даже дәүләт ниндидер дөрес фикер йөртәсе килсә, ул вакытта ул агрессив яктан булырга тиеш түгел. Менә безне дошманнар каршы ала, без аны каршы торырга тиешбез юк. Аны позитив яктан күрсәтергә кирәк. Менә ул якта инде әйбәт якларын күрәм. Әйменә менә безнең әлеге бүген сөйләшкән законга кайтсак, мин инде аның иштәлеген белмәйм. Менә иң мөһим аның иштәлеген кара кирәк. Ул законда яшьләргә карата социаль яктан ярдәм булса, ансы әйбәт. Әлбәттә безнең яшь гаиләләргә ярдәм булса, ансы әйбәт. Инде безнең сәясәткә, социаль челтәргә нинди кысылу барса, мин аны хуплай алмыйм бер ничектә. Үзем яшь кеше буларак. Программа нәрсәләрдән тора бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояны нуктасы тапшыру. Без бүген яшьләр сәясәте турында кабул ителгән федераль закон турында сөйләшәбез. Реклама киткәнче шулай күп кенә фикерләр яңгырады, Азат. Шунда да менә Илнар әйткән фикер белән килешәсезме? Һәм нәрсә формалаштыра бүген яшьләрнең менә бүген фикерләрен, хәрәкәтләрен, нәрсә эшләргә кирәк икәнен, менә тулайым бер система моңа кадәр юк иде дип әйтәбез. Һәм нәрсәгә алар таянып эш итәләр иде? Рәхмәт сораугыз өчен. Монда Беренчедән Айгөл белән килешеп китермен. Безнең социаль челтәрләрдә яшьләр күп нәрсәне карый, күп нәрсәне үзләре яза, һәм дә булса аларның кумирлары буларак ниндидер кешеләр бар. Шуларга карап алар инде менә яшьләрне дә белергә тиеш дип, без белергә тиеш дип уйлап калам. Яшьләр бар име? 18-19 яшьле. Алар аерыла битме шул 35 яшьләрдән? Шуннан да карап аларның действиялары төрле булалар дип уйлап калам. Тан сорауызны кабатлагансыз. Юк, менә нәрсәгә таянып эш итәләр? Мәсәлән, шул ук нәрсәдер эшләр алдыннан. Әгәр дә алар бер нинди дә оешмада тормый икән, бер нинди дә, мәсәлән, шул ук программаларда катнашмый икән, аларны бүген яшәргә һәм фикер йөртергә, эшләргә нәрсә этәрә? Нәрсәгә нигезләнәләр алар? Аларның яклаучылары бармы, мәсәлән? Берәр проблема килеп чыкса, кем яклый аларны? Мәсәлән, безнең республикабызда яшьләр парламенты, дәүләт советы каршындагы яшьләр парламенты бар, һәм дә яшьләр хөкүмәте бар. Безнең үзебез алдында куйган безнең цельләр инде, максатлар бар. Бер генә сорау, сезне ишетәләрме менә шул ук дәүләт дәрәҗәсендә утыручы кешеләр? Сезнең фикерегез үтеп керәме һәм алар ниндидер адымнар ясыйлармы яшьләрнең менә шул ук тормышын яхшырту буенча? Үтеп керәгән түгел, менә мәсәлән Марат Мансурович безнең һаман һәрбер дип әйтеп булмас, ләкин бик еш безнең утырышларда була һәм безне тыңлый, безнең Монда бик кызыклы фикерләр китерәләр. Менә нинди фикерләр Марат Мансурович ишетәләр? Менә нәрсәләр тәкъдим итә алар һәм инде шул ук федераль дәрәҗәгә дә сез бәләге фикерләр чыгара аласыз бит. Мин чыгарам да аларны. Менә актык утырышларында бер январьда алар Россиянең лесной кодекска теге үзгәрешләр кертү буенча аларның фикерләре бар иде. Менә теге этләр йөгереп йөриш, 40 итләр дип әйтик инде, дөрес әйтәмме? Шулар белән ничек аларны нигә китәргә битермәскә дә, әмма ләкин үтермәскә дә, кешегә дә куркынычсызлык оештырырга, аннары
Безнең Татарстанның жилищный кодексына үзгәртмәләр менә яшь гаиләләргә мөмкинлекне. Әйе, хәзер менә пунктлар белән барыйк. Марат Мансурович, төп пунктларны әйтеп китсәгез иде. Нәрсәләр үзгәрәчәк хәзер? Мин башта менә шул социаль челтәрләр турында үз фикеремне әйтмәкче. Менә мин узган атнаны шактый гына очрашулар уздырдым студентлар белән. Һәм аны мин булай да беләдерим инде, но яңадан шуны күрдем, белдем, социаль челтәрләрнең яшьләр, яшүсмерләр тормышында роле артып бара. Менә без беләбез социологиядан, яшьләр, яшүсмерләр интернетта 5 сәгатькә якын көненә уздыра. Аның күбесе шул социаль челтәрләр укып түгел, китап укып, я дәрескә әзерләнеп түгел, күбесе шунда. Алар бөтен информацияны шуннан алып бара. Әтиәнисеннән түгел кызганча каршы, аларның вакытлары җитми, менә индустрия закупчы әйтеп китте. Олы яшьләр, укытучылар, я башкалар, вожатыйлар түгел, менә төп укытучы, белем бирүче, информация бирүче социаль челтәрләр. Алар сорау бирә миңа, телевизорга ышанып бетмиләр алар, гәзит укымыйлар, китап укыйлар. Нишләп безнеңгә аңлатмыйлар, нишләп безнең белән очрашмыйлар, аларның шул җитми аралашу олы кешеләр белән. Күпләр әле кайда килеп әйтәсен дә белмиләр. Ничегрәк элемтәне төзергә. Менә ул социаль челтәрнең киметер өчен, ролен киметер өчен без яңа формалар табарга тиеш. Шул социаль челтәр аркылы, я бүтән менә оешмалар аркылы, бүтән төрлечәме, һәм аларның карашына нитәргә инде игътибар бирергә бу очракта. Төп пунктлар буенча чыксак, законда, яңа законда анда 6-нчы статья бар. Төп юнәлешләр дигән яшьләр сәясәтенең 21 юнәлеш анда. Алар барысы да бик актуаль, барысы да бик кирәкле. Анда яшьсмерләр турында да, студентлар турында да, эшләүче яшьләр турында да, яшь гаиләләр турында да, андары менә шул сәләтләрне, балаларны табып, аларны үстерү турында да, яшьләрнең иҗтимагый оешмалары турында һәм башкалар, хәтта халыкара дуслык, менә экстремизм белән көрәшү, шул мәсьәләләрдә анда әйтеп китәргә күбесен була. Минемчә анда бөтенләй бер каралган. Хәзер инде хөкүмәтнең, Россиянең да һәм менә төбәкләрдә, Татарстанда шушы закон нигезендә үзләренең программаларын корырга хәзер фундамент бар, нигез бар. Яшьләр парламентының монда вәкиле бит инде. Менә минем соравым бар, яшь кешенең буларак, актив кеше буларак. Менә сезнең парламентыгыз нинди принцип белән туплана? Менә кемнәр анда килә? Менә әле көндә бит инде сөйләшәбез, яшьләр белән аралашырга кирәк, анда власть сүз алып барырга тиеш. Но менә яшьләр парламенты оешкан икән, кем анда бара? Менә минем мисал өчен әйтәм инде, минем депутатым әйт, минем кешем анда утырмый, чөнки мин вообще нинди принцип белән аны теркәлгәнен белмим. Узган елдан башлап шушы парламентны туплау яңа форматта башкарылды. Ул ачык тавыш бирү форматында иде. Безнең электрон правительство тарафыннан тупланды. Анда 3 категориялы катнашучылар бар иде. Беренчесе ул яшьләр оешмалары вәкилләре, икенчесе ул һәрбер муниципаль районнан вәкилләр, сайланып алынган һәрбер районнан, һәм өченче категория ул да булса үзе теләк белдергән яшь кешеләр. Һәрбер кеше, гомумән Татарстанда, димәк, һәрбер яшь кеше, әгәр ул шушы яшькә туры килә икән, аның кызыксынуы бар икән, ул гаризасын җибәрә ала иде һәм аңа барлык яшьләр ачык форматта тавыш бирде. Һәм монда тагын бер мәсьәлә бар. Мәсәлән, Илнар 35 яшькә кадәр дигән категориягә керә, ул шулай яшь. Безнең кебек үк Илнарны борчый икән бүген берәр төрле мәсьәлә, нәкъ менә сезнең юнәлеш буенча калган. Ул бит инде шул ук Марат Мансуровичка турыдан туры чыга алмый, сезгә мөрәҗәгать итә. Аның мәсьәләсен кем хәл итәчәк һәм сез ни дәрәҗәдә җиткерәсез әлеге мәгълүматны җитәкчелеккә? Челтәрдә бар шушы парламентның, сез анда фикерегезне юлый аласыз, күп кенә фикерләр һәм сораулар килеп тора. Әлбәттә, бүгенге көндә актуаль аралашу мөмкинлеге ул электрон почта, анда да хәбәрегезне юлай аласыз һәм гомумән шушы кешеләр, алар турында мәгълүмат бар. Мин килешәм сезнең белән. Бүгенге көндә мәгълүмат җитеп бетми. Менә ничек мөрәҗәгать итәргә? Бер яктан мәгълүмат күп, икенче яктан җитеп бетми. Индустрия закупчылары сүзләргә әле менә мәгълүмат чараларында информация юк. Гомумән шуңа күрә. Бу сәфәндә яшьләр сәясәтен сез ничек бәялисез бүген?
Яшьләр дигән вакытта мин кичә, бүген һәм киләчәк ничек дигән нәрсәдән чыгып итәргә кирәк дип саныйм. Әгәр дә без шуны искә төшермәсәк, әгәр дә үткәннәргә таянып эшләмәсәк, әгәр дә бүгенге яшәешебезне чын мәгънәсендә тиешле югарыга күтәрә алмасак, безнең киләчәгебез булмый. Шуның өчен киләчәк безнең өчен иң беренче урында. Азат, Әйтергә кирәк, хәзер яшьләр яше арткач 30-дан 35-кә кадәр. Менә 30 белән 35 яшь арасы Татарстанда бер 250-300 меңләп кеше була. Алар барысы менә шушы категориягә керәчәк. Әйе, моңа кадәр мәсәлән булмаган мөмкинлекләр хәзер ачылачак. Әлеге 5 яшьлек балаларның саны да арта. Әйе, алар арасында мәсәлән яшь гаиләләр бар бит, кемдер мәсәлән 30-дан соң өйләнә икән, ул инде шул льготаларга да ниндидер яңалыкларга ия була алмый иде. Илнар, син нинди киртәләр күрәсең? Нәкъ менә әлеге шәнлектә аңлашыла, монда сораулар күп, әле закон 2020 кабул ителгән, ул 2020 елның ахырында кабул ителгән. Менә син нәрсәләр өстәр идең? Ну, мин нәрсәне чынбарлыкта бу законны кара кирәк, алда вакытта күрүз ничегешләр әйт. Ну, мин иң төп проблемаларымда нәрсәдә күрәм? Яшьләрнең беренчедән дип әйтәм, социалистлар эшләмәү, ансы иң бурчы яшьләрне. Чөнки без үзебезнең кирәклегебезне күрмибез. Менә сәләтле кешеләр бик күп, алар инде фән белән шөгыльләнүчеләр арасында да бик күп, анда сәясәт белән шөгыльләнүче теләүчеләр булса да, но социаль лифтлар бездә гомумән эшләми. Икенчедән, бездә ирексезлек бик әз. Менә мин үземне мисалдан гына әйтәсем килә, без яшьләр белән генә түгел, без яшь үсмерләр белән, балалар белән дә шөгыльләнергә тиеш. Менә мин үземнең генә бала чагымны искә төшерәм, без мәктәптә ничек өйрәнәдек? Мәктәптә укытучы, ул теге ничек дип әйтәм инде, Алла Тәгалә дә, патша да, аның сүзе булган, бала чаганың сүзе юк. Менә мәктәптә, минемчә, без балалардан шын гражданин үстерәсебез килсә, балаларга әзрәк иреклек бирергә кирәк. Әлбәттә, шул ук дәресләрдә үз фикереңне әйтергә, үз фикереңне исбатларга өйрәтергә кирәк. Ул укытучы әйткән әйбер генә сүз булырга мөмкин түгел. Анда әлбәттә баланың да сүзе булырга тиеш. Мин инде теге гомумән, мәсәлән, анда укытучы эшләргә чыгарып җибәрә икән, баламна каршы тору турында сүз бармый. Мәсәлән, шул ук әдәбиятта, тарихта кызык проблемный сораулар бар икән, без анда балаларны үз фикер йөртергә, өйрәтергә тиеш. Менә шунда мәктәптә шундый бала үссә, ул инде яшь килештә, студент булган чакта да ул бу дәүләт өчен граждан үзенең ниндидер иштәге кирәклеген дә күрәчәк бу дәүләткә. Икенчедән, ул үзенең ниндидер ответственностен күрәчәк. Җаваплылыгы күрә. Хәзерге көндә җаваплылык юк. Чөнки без чыгабыз университеттан, без нәрсәгә? Без нәрсә көтә? 15-20 меңлек зарплата көтә. Без сәясәттә үсәбезме, үсә алмыйбызмы? Юк. Менә мин бүген юкка гына яшьләр парламентына мондай сорау бирмәдем. Нинди принцип буенча сез анда тупланасыз дип. Чөнки без яшьләр менә белмәйбез. Мин үзем теге гади кеше дә түгел әйт. Мин гел мәгълүмат чараларын карап торам. Без иҗтимагый эштә күп катнашабыз. Но безнең яшьләр парламентының нәрсә эшләгәнен, ничек тупланганын гомумән белмибез. Менә бу ябыклык как раз ул яшьләрне куркыта да, шуның аркасында инде яшьләр нәрсәгә белмичә деструктив эшкә дә кереп китә. Хәзер биребез аларга сүзне. Илнар, монда безнең тапшыруда да әлеге мәсьәләне күтәргән. Хәзер киресенчә ирек биреп балаларга күбесеннән лидер ясарга тырышалар дигән фикер әйтүчеләр табылды. Бәлки мәктәпләрдә чыннан да кайберләрендә шундыйрак хәзер система күчкәннәрдер. Кызганыч, безнең вакыт төгәлләнә, барлык фикерләрне ишетеп булмый. Марат Мансурга сүз бирик, ахырга нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу законның нәтиҗәлелеген билгеләүдә Марат әфәнде, нәрсә таянытасы булырга мөмкин? Мин башта менә Илнар әйткән сүзгә бер җөмлә әйтәсем килә. Закон ничек эшләр карарбыз диде ул. Менә минемчә алай дип әйтү дөрес түгел. Безнең яшьләр министрлыгы 2 ел элек шундый девиз белән чыкты. Яшьләр сәясәтен яшьләрсез эшләмәскә дигән. Яшьләр кеше белән эшләргә дигән. Һәм менә бу Россия конституциясында, законында шуны ишеткән шикелле 7-нче статьясы нәкъ шулай дип атала, яшьләр сәясәтендә катнашу дип. Һәм бер проблема да яшьләрсез эшләнмәскә тиеш дигән. Россиядә дә һәм төбәкләрдә дә, бездә дә. Шуңа күрә мин теге яшьләргә карата әйтәм, проблемаларыгыз бар икән, сез аны ничектер шишергә фикерегез бар икән, тәкъдим итегез, чыгыгыз. Хәзер шелтәрләрнең, социаль шелтәрләрнең теге проблемалары, зыяннары гына түгел, файдасы да күп. Һәрбер дәүләт кешесенең үзенең шелтәре бар. Кайберсенең безнең президентның да шелтәрләре бар, анда мәрҗәгать итәргә була, киңәшләр белән, фикерләр белән чыгып,
һәм бөтен кешенең бөтен оешманың бар. Языгыз, катнашыгыз, теге яшьләр парламентына түгел, бөтен барча миллионга якын яшьләр Татарстанда андый мөмкинлеге бар. Шуңа күрә бөтен теге сүзне бетереп әйтәсем килә, бөтен яшьләр шуның белән кызыксынып, катнаша башласа, үзенең өлешен кертеп, үзенең эшен кертеп, минемчә, ул проблемалар беренчедән тизрәк шишелер, эшләнер, икенчедән ул проблемалар кими дә башлар теге яңалары. Чөнки яшь кеше, Индустрий Закович әйткәнчә, алар тормышка, ул проблемаларга икенче төрлечә карый башлый. Шуннан да шулай, менә дәүләт тарафыннан ярдәм көтеп утырып һәм яңа закон чыкты дип кенә тик утырып булмас, яшьләрнең үзләреннән дә актив хәрәкәтләр күренсен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.